Allah Teala әйтә: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina." Бүген мин сезгә динегезне тутырып бетердем һәм үземнең ниъмәтне сезгә тутырдым һәм сездән фақат ислам дине белән генә мин ризамын. Моның турында булган аятлар бик күп. Аллаһның дине ул үзгәрелми, Аллаһ Теала дин тутырган, аңа өстәүләр кирәк түгел һәм хөкемне, законны чыгаручы кем генә ул? Аллаһ Теала үзе генә. Кайбер кешеләр безгә тәкъдим итәр мәүлидне үткәрергә. Һәм агар да аларга иярмәсәң, аларны тыңламасаң, инде син аларның капма-каршы кемнәр буласың? Дошманнары буласың. Һәм инде алар ничек булдыралар сине пычракка төшереп, инде сине тәнкыйтьләп, сине сүгеп, һәм сине ничек булса юкка чыгарга телиләр. Төрле юллар белән. Һәм алардан соралгач, ярар, сезнең дәлилегез нәрсәдә соң? Менә сез безгә хәр тәкъдим итәсез, әйдә мәүлид үткәрәбез. Хәзер без нәрсәдер диндә нәрсәдер эшләү өченгә, аңа бит дәлил кирәк. Һәм без капма-каршы алардан сорыйбыз. Нинди дәлилегез бу? Эшегезгә нинди дәлил бар бу эшкә? Һәм алар төп-төгәл бер дәлил китермиләр. Ләкин әлбәттә алар үзләренчә моннан, тегеннән моннан ниндер тузга язмаган сүзләрне китерәләр. Сахабалар, табигиннар, имамнар, галимнар аңламаган кебек тәфсир аятларны бургалап, үзгәртеп, ниндер хөкемнәр чыгаралар. Күрәсезме? Әмма төп-төгәл пәйгамбәребезнең эшеннән, сахабаларның эшеннән, туры юлда баручы табигиннар эшеннән бер нәрсә сүздә әйтмиләр. Ул һәрбер бидар шулай бер. Агар да алар раслыйлар икән, шушы әйберне, менә бу эш ул күркәм эш, моны эшләргә кирәк. Моның артында бик күп хөкемнәр төзелә. Менә алар агар да әйткәннәр икән, мәүлид үткәрү бар. Ул яхшы сөннәт. Ничә алар әйтәләр? Әлбәттә бу начар әйбер. Бу бер дә яхшы сөннәт түгел. Алар әйтәләр, мәүлид ул яхшы сөннәт. Ярар, агар да сез шулай дип әйтәсез икән, яхшы сөннәт. Кайсын башка хөкемнәре? Ничек аны үткәрергә? Кайсы вакыт үткәрергә? Нинди көннән башларга кирәк? Һәм нинди көнне үткәрергә кирәк? Һәм нинди гыйбатлар кылырга кирәк? Ничә шәр гыйбат кылырга кирәк? Һәм моның һәрберсенә кая дәлил? Менә аларда берсенә юк дәлил. Һәм алар ничек кенә эшләр динне? Менә гурфат белән генә баралар. Баралар, менә безнең бабай шул эшләде, мин дә шул эшлим. Теликә оныгы икенче әйбер өстәп куя. Аның оныгы тагы икенче әйбер өстәп куя. Менә шуны карасаң, мәүлидне менә җир өстендә бик күп ислам дәүләтләрендә мәүлидне үткәрәләр. Һәм карыйсың, һәрбер дәүләттә үзенчә. Һәрберсе төрлечә. Кемдер төнге намазларына үткәрә, кемдер иртәнге намазда үткәрә, кемдер монда зикрләр әйтер. Кайсында да кыйсса сөйләр, кайсында Коръән укылар, кайсыларына тагын нәрсә, әкәмәтендә һәрберсендә төрлечә ничек тели шулай үзе үткәрә. Ни өчен булайсың ул? Ни өчен? Чөнки асылдан ук нигезләре дөрес түгел. Уйлап табылган әйбергә тагы икенче әйбер уйлап табылар, һәм моның бер границасы да юк. Ул һәрбер бидгат шулай бер. Шул ук менә бездә 3-7 40 бар бит. Шул ук сорау, яра син харасаның 3-7 40. Яра ничек үткәрергә аны? Нинди аятлар укырга кирәк? Ашаганчы укыргамы, ашаганчасын укыргамы? Нинди дуалар кылырга кирәк? Нинди аятлар укырга кирәк? Күпме эшләргә кирәк моны? Тәртибе кая? Юк тәртибе. Ник соң ул юк тәртибе? Чөнки ул гомумән диндә юк. Шуңа аның тәртибе дә юк, аның беренчесе дә юк. Ничек үткәрәләр шулай. Менә бер укымаган бер бабай мулла айтып куялар да бетте. Ул ничек халык өйрәтә. Менә моныңча мулла булай эшли иде, әйдәсендә шулай, яра, мин дә шулай эшлим. Менә безнең мулла моныңча байтып итә иде, әйдәсендә шулай, яра, мин дә шулай эшлим. Менә шулай бара. Чөнки тәртип белән тизеп куеп моны эшләргә берни дәлил юк. Бернинди китапта бернәрсә язылмаган. Телдән телгә генә бара, шулай менә бу эшләргә кирәк, кайда шул эшләргә кирәк, кайда язылган, нинди мазхабта язылган ул? Кай җирдә язылган, кай дәлилләре? Бернәрсә юк, менә шул һавада, бөтенләй бер һавада. Менә мондый һаваны Алла Таала кабул итми, бу дин түгел. Бу сезнең уйлап табылган әйбер генә. Бу нәрсә аңлашыла хәзер, һәр бидатлар уйлап табасыз да, бу нәрсә аңлашыла сезнең эшегездән, шушы өммәт өчен Алла Таала динне тутырып бетермәгән икән. Алла Таала динне тутырып бетермәгән. Яки оныткан, яки белмәгән. Астагфирулла, бу бөтенсе күфрлек. Шулай бит. Яни әйтәсегез килә, дин тулы түгел. Пәйгамбәр белмәгән, сахабалар белмәгән, менә без белдек хәзер. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям муслимсен җинтаңда нинди генә хәерлек булмасын, үз кавымында булган пәйгамбәр ул хәерлеккә күрсәткән. Нинди генә хәерлек, нинди генә яхшы эш булмасын диндәге. Аңа пәйгамбәр ишәгән, аңа пәйгамбәре күрсәткән, менә бу хәерлек, бу яхшы. Моны эшләсә җәннәтле буласыз. Ахырында мәүлид турында бер сүз килмәде. Монда ике әйбернең берсе, яки пәйгамбәр белмәде, яки белсә дә яшереп калдырды. Һәм өченчесе бу хәерлек түгел. Күрәсезме? Бу килеп чыга, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва саллям үзенең уммәтенә җиткереп бетергән икән, хыянат китергән икән үзенең пәйгамбәрлегенә, илчелегенә, хәтта шушы хәерлек белән гамәл кылыр өчен. Уларны җиткермәгән. Яни, кара, Аллаһ Таала тутырып бетермәгән динне, пәйгамбәр җиткереп бетермәгән, хыянат китергән, һәм менә бу акыллы башлар килделәр, Аллаһның диненә яңа әйбер кертәләр.
Кайсы Алла Тәгалә аңа рөхсәт бирмәде. Заимин һәм уйлар, ягъни шушындай фикердә алар. Ана залика мимма юқаррибухум илаллах. Менә без хәзер уйлап тапкан әйбер, ул Аллаһка якынайта. Аллаһка якынайта. Менә яңа нәрсә китте хәзер? Дин китте, яңа әйберләр өсти башладылар. Ва һәдә ла била шакка фиһи хатар азим. Бу бер ничек тә юк, булар бик тә зур куркынычта. Бу куркыныч әйбер сөйләр булар. Ал-яума акмалтум лакум динакум, сезгә динегезне тутырып бетердем дип әйтә. Ә булар юк, әле тулы бетмәде, менә мәүлид чыгып калган бит. Күрәсеңме? Шундый сүз чыга. Телләр белән әйтмәсә дә, гамәлләр белән шушы әйбер. Ва итирада ала Аллаһ, бу Аллаһка каршы сүз, бу Аллаһка каршы бару бит бу. Ва ала расули һәм шулай пәйгамбәргә каршы бару бит бу. Аллаһ субханаһу кад акмала лил-ибади дина ва тамма алейһим ниъма. Әбит Аллаһ Тәгалә үзенең кулларына динне тутырып бетерде һәм ниъмәтен тутырып бетерде.